Сәлам дуслар. Ниһаят социаль экспериментлар рубрикасы кире кайтты. Һәм шулардан чыгып сезгә бер сорауым бар. Сезгә комплиментларны еш ясыйлармы? Кызганычка каршы күбебез җылы сүзләрне, теләкләрне бик сирәк ишетәбез. Әмма бүген без ул вазгыятьне төзәтәчәкбез. Кулымда менә мондый карточкаларны күрәсез һәм аларда берсеннән-берсе матур теләкләр, җылы сүзләр язылган һәм бүген без аларны казанлыларга һәм шәһәребез кунакларына таратачакбыз. Реакциялар нинди булыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Дуслар, шуның белән экспериментыбыз тамам һәм нәтиҗәдән нәрсә әйтәсе килә. Кызганычка каршы безнең кешеләр, безнең менталитет шундый булганга микән, үзенең эмоцияларын алай ук якты күрсәтә белмиләр һәм бүгенге экспериментыбыз да шуны исбатлады. Кешеләр бардык елмаеп, минималь эмоциялар күрсәтеп кенә үтте һәм монысы бераз кызганыч. Киләчәктә әйдәгез дуслар, күбрәк эмоциялар күрсәтеп, кешеләргә елмаеп, балкып яшик. Шуның белән бетте. Пока-пока.